Төньяк Боз океаны. Дуслар, сер итеп кенә әйтәм, дөнья океаннары арасында иң кечкенәсе ул Төньяк Боз океаны. Кечкенә дисәк тә, аның иң тирән ноктасы 5527 метр. Бик тирән. Бу океанда нәрсәләрне очратырга мөмкин икән? Агаю безгә ярдәм итәр. Әлеге океанда яшаучы төп тирлек ияләре моржлар, медузалар, китлар, планктон һәм бик күп кечкенә балыклар. Гомумән, аның суларында балыкларның 150-гә якын төре бар. Шулай ук биредә бик зур түләннәр яши. Аларның авырлыгы 200 килограммга кадәр җитәргә мөмкин. Без Төньяк океанда яшаучы ак аюлар, шулай ук зур, авыр булуыбызга карамастан, кайчакта кечкенә генә бозлар өстенә утырабыз да меңнәрчә километр ераклыкка сәяхәт итәбез. Тагын бер кызыклы факт. 100 ел элек Титаник дип аталган пароход беренче сәяхәтен башлый. Әмма ул бик зур айсберг белән бәрелешә һәм су астына китә. Бу айсберг Атлантик океанга нәкъ менә Төньяк Боз океаныннан агып килгән. Әле генә искә алган Атлантик океан турында без киләсе чыгарылышта сөйләшербез. Күрешкәнгә кадәр!